Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле хозур ТВ тамашачылары. Эфирда имамнан сыйрак тапшыруы. Аллаһу Тәгаләнең сәламе, рәхмәте барчабызга да ирешсен иде дигән теләктә калып, шушы программабызны башлап җибәрәбез. Инде сездән Аллаһка шөкер бик күп сораулар килде, бик күп җаваплар аларга әзерләнде һәм бүген без үзебезнең студиябызга инде әлегә төзелеп килгән, әмма киләчәктә менә быел бәлки ачылыр дигән теләктә калганбыз инде без. Габдуррахим Утыз Имани мәчет имам хатибы Ира хәзрәт Җиһаншин. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде сезнең хәлләрегез? Әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер. Шушындай авыр заманнарда менә әзрәк кенә бит әле безнең хәзер кыш айлары авырып торган айлар. Сәламәтлек телим сезгә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Чөнки сез безгә килгәндә генә шушындай сорауларга җавап кайтарганда гына Аллаһ бирсә безнең менә халкыбызга дөрес мәгълүмат, динебез турында дөрес мәгълүмат ирешеп тора, иншалла. Амин. Инде шуннан да без сезгә үзебезнең адресларыбызны күрсәтеп торабыз. Ул да булса безнең электрон адресыбыз uznaim@imam-sabashka.ru яки инде һәр кемгә дә таныш Instagram сәхифәсе бар. Безнең анда Хузур Медиа дигән сәхифәбез бар үзебезнең. Шунда яза аласыз. Барсында карап барабыз һәм инде сезнең сорауларыгызга җавап табарга тырышырбыз. Ира хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән идегез беренче сорауга керешсәк тә буладыр. Шундый бик гомум сорау килгән безнең бер тамашачыбыздан. Инде без аны, минемчә, җавап кайтарганда бераз гына полкаларга бүлешербез. Беренчесе шулайрак. Иртән торгач кына ураза тотырга ниятләсәм дөрес булармы? Монда инде сүз бармый. Ураза фарыз уразасымы, ул нәфилме, шуңа күрә һәрберсен аерым карап китсәк яхшырак булыр иде. Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Алхамдулиллаһи раббил аламин ва салату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля ахлихи ва сахбихи аҗмаин. Азиз мөхтәрәм дин кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Рәхмәт студияга чакырганыгыз өчен. Беренче сорауга җавап биргәндә, әлбәттә бу мәсьәләгә шулай көтеп карарга кирәк. Әгәр дә кеше нафилә намазын, нафилә уразасын тота икән, һәм иртә белән әйтик торып, сәхәргә тора алмыйча иртә белән торып, янә дә ниятләнсә, илә намазына хәтле, әгәр дә ул уразаны, нафилә уразаны тотарга я Раббым ниятләнәм дип шулай ниятләнсә, илә намазына хәтле, ул вакытта көне буе инде уразасын тотып чыга ала. Әгәр дә фарыз булган ураза булган булса, әлбәттә ул теге без кичтән ифтар ашканда, авыз ашканда без дуа кылабыз бит. Я Раббым, менә бу уразаны, бүгенге уразамны тоттым, иртәгә булган ураза өчен ниятләндем дип, менә шулай без ниятебезне әйтәбез. Шуңа күрә, әгәр дә біз менә фарыз булган уразаны әгәр дә күз алдыбызна китерсәк, иртә белән торып та, теге ашамыйча, әгәр дә сәхәргә тормыйча, ашамыйча шулай иртә белән торсак, ул вакытта инде без ашамыйча кичкә хәтле, магриб вакытына хәтле, акшамга чикле без үзебезнең уразабызны тотарга тиешле булабыз. Әлбәттә, әгәр дә гызырларыбыз булмаса, мәсәлән, әгәр дә кеше ниятләнсә, бүген ураза тотыйм микән, тотмыйм микән дип теге нафилә уразасын һәм бер юлга чыкса, әйтик 100 чакрымнан күбрәк булган әгәр дә юлга чыкса, ул инде анарга ураза тотмаска да мөмкин, нафилә уразаны. Хәтта фарз булган уразаны да әгәр дә сәфәре бар икән, яисә авырый икән, ул вакытта анарга теге ул уразаны, фарз уразаны да ул көнне тотмаска мөмкин. Уразадан соң, Рамазан айыннан соң тотмаган һәр бер көн өчен бер көн уразаны инде шулай ул тамамларга тиеш булачак. Менә хәзер әйттегез, нафилә уразасы өчен иләгә кадәр без ниятебезне кылырга тиешбез. Мәсәлән, Рамазан айында фарыз уразасы, сез әйттегез, башы аның менә ифтарда башлана дип теге. Ифтар кылганда инде икенче көн өчен без ният кылабыз. Аның бетү сорауга кайчан? Шул ниятне менә уже кылырга ярамый дигән сорауга кайчан? Иләгә кадәрме, яки инде менә шул ураза башланыр сәхәр алдынданмы? Юк, фарыз булган уразада ул безнең ай буе, менә Рамазан айы керә, Рамазан айы чыга. Рамазан айы эчендә без хәтта әгәр дә үзебез теге ниятләргә оныткан булсак та,
Яна да без уразабызны тотабыз, чөнки ул фарыз булган ураза, Рамазан ае эчендә булган вакыт, ул инде безгә фарыз булганга күрә, без аны хәтта кемдер ниятләргә оныткан булса да, барыбер уразасын тотырга тиеш була. Һәм ураза булып саналанырга. Ягъни мәсәлән, йоклап калып әйтмешли, сәхәрне инде үткәрде, ул сәхәр ашамады, иртәнге намазында менә йоклап калды дип әйтик инде, уянып китте сәгатендә 10 яки 12, ничек кенә булмасын, кеше инде йоклап калдымы, афу ит, дәвам итә. Дәвам итә. Ахшамга кадәр. Ахшамга хәтле уразасын тотырга тиеш. Икенче бер очрак безнең әйтегез, менә кеше тота алмаган уразасын Рамазан беткәч тотып бетерә дип. Каза уразалары өчен ният ничегрәк кылына? Каза булган ураза өчен, мәсәлән, әйтик Рамазан айының тышында уразасын тота икән, аның гызырына карарга кирәк. Әгәр дә кеше мәсәлән, сәфәрдә булу сәбәпле, әгәр дә уразасын тотмый икән, анырга рөхсәт ителә тотмаска ул көнне, һәм Рамазан аеннан соң Шәввәл аенда яисә башка айда мөмкинчелеге булган очракта ул үзенең менә шул казага калган уразаны тотара тиеш. Бер көн өчен бер көн ураза тота, һәм ниятләнгәндә дә, я Раббым, менә шул Рамазан аенда тотмаган менә фәлән көннең уразасын бүген ураза тотырга ниятләндем дип, шулай иртә белән сәхәргә торып, шулай үзенең ашап, эчеп, инде уразасын тота башларга тиеш. Менә бу очракта аның вакыты бармы, мәсәлән, шулай бер көнне кеше просто уянып китте сәгать 10-да яки иләгә хәтле. Бер дә уянып китте, карый, сәгать 2 сәгатьтән уже ахшам керә икән, ниятлиме әле уразага дип әйтеп булмый инде бу очракта. Төрле очраклар була, чөнки без бит белмибез инде, кеше ничек менә бәлкем ул аның эш рәвеше шулайдыр, бәлкем ул төнне эшли, көндез жал итә, җыклыйдыр. Шуңа күрә теге кай вакыт була, эштән төнне кайта кеше бик каты арган Рамазан аенда һәм инде тора алмый, сәхәргә тора алмый, хәтта иртәнге намазга да тора алмый, и шулай итеп сәгать 11-ләрдә, 12-ләрдә уяна, сез әйткәнегезчә. Яна да ул уразасын тотыра тиеш, әгәр дә аның бер гызыры булмаса, ул уразасын тотып чыгара тиеш була. Инде Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә шушы фарыз уразаларны шын менә бөтен җиренә җикле тотып чыгарга насыйп әйләсә иде. Амин. Чөнки менә карагыз, шундый бер әйбер бар, әгәр дә бер кеше белеп ураза тотмый икән, аның ул мусульман буларак Рамазан аена керде, аның теге сәламәтлеге бар, әмма ләкин юк, мин ураза тотмыйм дип әйтсә, хәтта тотмаган, аның җәзасы ди, бер көн тотмаган уразасын хәтта 60 көн тотса да, ул бер көннең савабына ирешә алмый. Шул хәтле менә ни бар, олылыгы бар. Әгәр дә кеше белеп ураза тотмый икән, гөнаһлы була. Әйдәгез алайса, үзебезнең менә инде тамашачыларыбызга искә төшереп китик әле. Ураза кемгә фарыз? Ураза мин мусульман булган кешегә, мин мусульман дигән кешегә, сәламәт булган кешегә, икенче шарт сәламәт, акылы башында булган, балиглыкка ирешкән, шул шартлар, ягъни бары тик 4 шарт, һәм безгә инде шушы шартлар туры килсә, без без ураза тотырга тиешле булабыз. Әмма ләкин әгәр дә без әлхәмдүлилләh мусульман буларак балиглыгыбыз бар, исәнлегебез бар, әмма ләкин сәфәргә чыгабыз икән, ул көнне тотмаган һәрбер көн өчен теге безгә рөхсәт ителә уразаны тотмаска. Рамазан аеннан соң тотмаган һәрбер көн өчен бер көн ураза тотып, без шулай итеп ул уразаның әйтик бурычын үтәгән булабыз. Алла бирсә. Иншалла. Инде кадерле тамашачыларыбыз, чыннан да Рамазан темасы, ураза темасы үзе бик зур бер диңгез кебек ул. Анда кереп китсәң чыгасы килми, аның турында гел сөйләп торасы килә, чөнки Рамазан аеның фазиләтләре, Рамазан ае алып килгән безгә бүләкләр, алар чыннан да бихисап. Аллаһ Тәгалә безнегә бик шундый үзенең фазиләтләрен күп итеп бирә бу айда. Әле бәлки Алла бирса, шушы темага аерым бер тапшыру да әзерләбез. Чөнки аның менә мәсәлән, әгәр дә тагын бер рөхсәт бирсәгез, Пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, "Ман сама Рамаданан иманан ва ихтисабан, гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi." Кемдә кем Рамазан аена кереп, Рамазан аена шундый кунак булган айга кереп, сәламәтлек белән, исәнлек, саулык, сәламәтлек белән ураза Рамазан аена керә, һәм ул Рамазан аенда уразасын
Аллаһ Тәгаләгә шын күңелдән иман китергән рәвештә Аллаһ Тәгаләгә инанып, шулай итеп уразасын тотса, Аллаһ Тәгаләгә тапшырып уразасын тотса, Аллаһ Тәгалә Рамазан айының соңгы көнендә ул кешенең гуфира лаху ма тaqaddama min zanbi, ул кешенең гөнаһларын гафу итәр дип әйтә. Һәм башка риваятләрдә анадан туган бала ничек гөнаһсыз булып туа, Рамазан айының соңында да Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәт бирә, кеше анадан туган бала рәвешенә килеп, менә шундый гөнаһсыз рәвешкә килеп, шундый аҗыр-савапларга ирешә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, менә ул бик мөһим әйбер, әле менә Рамазан айына керешәчәкбез дә, менә хәзердән ниятләнергә тиеш. Я Раббым, миңа исәнлек, саулык биреп, хәерле сәламәтлек биреп, я Раббым, Рамазан айларына ирешеп, Рамазан айының уразасын тотарга насыйп ит дип, без шулай дуга ниятләнергә тиешлебез. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам Рәҗәб айына кергәндә, менә бүген кояш баю белән иншалла без Рәҗәб айына керә торган булабыз. Рәҗәб айы ул башлангыч айы, изге эш айларының башлангыч айы, ул харам айының берсе. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам да дуа кылган: Аллаһумма барик лана фи Рәҗәб ва Шаабан ва балигна Рамадан. Я Раббым, безгә Рәҗәб һәм Шаабан айларын хәерле һәм мөбарәк кыл, һәм Рамазан айларына исән-имин итеп ирешүбезне насыйп ит дип Пәйгамбәрбез хәзердән ул дуганы укыган, Аллаһ Тәгаләдән сораган. Без дә Пәйгамбәрбезнең сөннәтенә ияреп, җәмәгать, менә шул Пәйгамбәрбезнең хадисен искә төшереп, шундый рәвештә дуганы өйрәнеп укып, я Раббым, Аллаһумма барик лана фи Рәҗәб ва Шаабан, Рәҗәб һәм Шаабан айында исән-имин итеп безгә безне ирештер, менә шул Рәҗәб һәм Шаабан айларына, ва балигна Рамазан, исән-имин итеп Рамазан айларына да кавышуыбызны насыйп ит дип Пәйгамбәрбез дуа кыла торган булган. Һәм без менә шул дуганы истә тотып, үзебезгә, әхилләребезгә, балаларыбызга, улым, кызым, менә син дә әйдәле, хәзер тота башлайлы, менә иң кимендә атнада әйтик бер мәртәбә, яисә ике мәртәбә Пәйгамбәрбез менә һәр дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне атнада ике мәртәбә Рамазан айының тышында ул уразаны тоткан. Сораганнар: "Ни өчен, я Расулалла, син уразаны тотасың менә дүшәмбе көнне?" дип Пәйгамбәрбез шундый күркәм җавап биргән: "Чөнки дүшәмбе көнне мин тудым" дип әйтә. Дүшәмбе көнне мин тудым, шул дүшәмбе көнне игътибарны күрсәтеп, мин дүшәмбе көнне ураза тотам дигән. Пәнҗешәмбе көнне исә Аллаһ Тәгалә бүтән бәндәләрнең хисабын ала торган көн. Һәм Пәйгамбәрбез: "Мин Аллаһ Тәгаләгә үземнең хисабымны менә шул ураза тоткан килеш бирәсем килә" дип әйтә. Һәм менә шул дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көнне әгәр дә без уразабызны тотсак, бу инде безгә ниндидер тренировка була шундый. Һәм без аны, Алла бирсә, Рамазан айына кергәндә дә бик җиңел итеп каршылашабыз, һәм безнең вөҗудыбызга да, организмыбызга да авыр булмаячак ураза тотарга. Менә мондый ни бар. Һәм әлбәттә аның савабы, менә инде сез әйттегез, менә Рәҗәб айларына без иншалла керәбез. Рәҗәб айында кылган һәрбер изгелекне менә башка айларга карата әйтик, ул 100 мәртәбә күбрәк савап бирелә. Рәҗәб айында изге кичәләр бар, изге кичәләрдә кылган дугалар бар, изге кичәләрдә кылган намазлар бар, нафила намазлар. Изге бу айда әйтик Рәгаиб кичәсендә тоткан уразалар бар. Һәм менә шул әлбәттә без каяннан карыйбыз, Пәйгамбәрбезнең хадисендә сахабалар безгә менә шул Пәйгамбәрбездән килгән шул хадисләрне карата без аларны әйтик истә тотып, шул рәвештә хәрәкәт итсәк, бик бәрәкәт, зур бәрәкәтләргә ирешәбез иншалла. Иншалла. Бу инде чыннан да шундый бер кичкенә генә кириш булды, бик зур темага. Аллаһ бирсә, бик зур тема чыннан да, һәм чыннан да аңа теге инде бер генә түгел, берничә тапшырулар әзерләнеп, инде чыннан да бит безнең сахабаларыбыз Рамазан айы беткәннән соң 6 ай буе искә алганнар, һәм инде киләсе 6 айда шул Рамазанны көтеп отырганнар, шулай дип сөйлиләр түгел. Әгәр дә сез Рамазан айының ни хәтле изге ай булганын белгән булсайдыгыз ди, сез ди ел буе, ел тәүлегендә ураза тотарга тырышырдыгыз дип әйтә. Ел тәүлегендә калган 11 айны да ураза белән кичерергә, үткәрергә тырышырдыгыз дип әйтә. Әгәр дә шул савапларны белгән булсагыз, менә Рамазан айындагы.
шул безнең өчен бик мөһим җәмәгать. Шуннан да Һәм шундай бер бар. Әле менә без тотырбыз әле дип әйтәбез. Мин әле теге пенсия чыккач тотырмын әле дип әйтәбез. Яшьләр. Картлар әйтәләр, инде мин тота алмыйм дип әйтәләр. Минем теге организмым инде сәламәтлегем каушаган, мин аны тота алмыйм. Әгәр дә яшь булган булсайдым, мин тотыр идем. Ну, инде ул эш эштән чыга. Шуңа күрә безгә әгәр дә шундый нигъмәт бирелгән икән, ул нигъмәткә ике кул белән сарылып, шул изге гамәлне кылып, нафилә уразаларыбызны тотсак, намазларыбызны әгәр дә каза кылган намазларыбыз булса, ки бардыр алар каза кылган узган елларда һәм теге башка вакытларда кыла алмаган, менә шул Рәҗәб айларында әгәр дә ул каза кылган намазларыбызны без үтәсәк, зур савапларга эрешәбез. Һәм шуның белән бергә әгәр дә безнең мәсәлән авыручы кардәшләребез булса, больниста, менә хәзерге вакытта менә кардәшебез Илнар әйтеп китте, бик күп авырулар бар. Дөрестән дә бик күп авырулар бар. Менә шул коронавирус авырулары хәзерге вакытта менә больницаларда бик күп яшь җегетләр, яшь кызлар яталар. Әле ул теге олы кешеләр генә ул коронавирус белән авырмый, яшьләргә дә төште, яшьләр дә авырыйлар. Һәм бездә менә Аллаһ Тәала безгә аманат итеп биргән икән ул сәламәтлекне дөрестән дә без сакларга тиешле. Чөнки кыямат көндә без сәламәтлегебез өчен Аллаһ Тәала алдында җавап бирәчәкбез. Һәм ул безгә аманат итеп бирелгән сәламәтлек өчен һәм җавап бирәчәкбез, һәм аның өчен бу дөньяда да без кайгырга тиешле булабыз. Һәм инде бер әгәр дә мөмкинчелек бар икән ураза тотырга, аны теге ярар мин пенсия чыккач карармын әле дип әйтмәгез, хәзер тотырга башлагыз җәмәгать. Мөмкинчелегегез бар икән тотыгыз. Чөнки шундый бер риваят бар. Хайру шабаб Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, хайру шабабикум ман ташаббаха би кухуликум ва шарру кухуликум ман ташаббаха би шабабикум. Шундый матурна хадистеге шигырь рәвешендә аның тирән бер мәгънәсе бар. Хайру шабабикум, сезнең иң бәхетле яшьләрегез ди. Шул яшьләрегез кемдә кем яшь булуына карамастан, үзе яшь, әмма ләкин үзе алдагы көннәрне, алдагы әйтик тормышны уйлап торучы, намаз укырга омтылучы, ураза тотырга омтылучы, дуга кылырга омтылучы, изге гамәлләр кылырга омтылучы яшьләрегез ди, иң бәхетле яшьләрегез. Ва шарру кухуликум, сезнең иң бәдбахт, иң надан картларыгыз ди, шул картларыгыз кемдә кем үзе картлар булуына карамастан, карт булуына карамастан, алдагы барачак булган тормышын түгел дә яшьлекне уйлаушы ди. Иң надан, иң бәдбахт, иң надан кеше булып санала дип әйтә. Шуңа күрә менә бу Пәйгамбәрбезнең менә шул хадисенә таянып, инде без әгәр дә әлхәмдүлилләh безгә андый нигъмәт бирелгән икән, менә Рамазан ае булсын, яисә башка айларда ураза булсын, ул бит безнең өчен нур булып килә. Һәм кемдә кем ураза тота, кыямат көндә ураза ишегеннән иншалла җәннәткә керәчәк. Кемдә кем изге гамәлләр кыла, мәсәлән, закат бирә, закат ишегеннән керәчәк җәннәткә. Намаз укыган, намаз ишегеннән җәннәткә керәчәк. Ул безнең өчен нигъмәт, ул безнең өчен кирәк гыйбадат җәмәгать. Ул теге ярар инде анда бит теге шундый сөйләмләр бар. Ярар анда алар теге намаз укыйлар, нитәләр дип сиңа намаз бирелгән икән, бүләк бирелгән икән, ул бүләкне кулында тотырга тырыш. Чөнки Пәйгамбәрбез әйтә алейһиссалату вассалам, "Ман тамассака би суннати инда фасади уммати, фалаху аҗрун миати шаһидин." Кемдә кыямат көнне алдында менә Пәйгамбәрбез алейһиссаламның бер сөннәтен үтәсә, Аллаһ Тәала аңа шундый савап бирә, 100 шаһид кебек шундый әҗр савапка ирешә ул кеше. Бер Пәйгамбәрбезнең сөннәтен үтәгән кешегә. Җәмәгать, уйлап карыйк, дөрестән дә менә шундый хәтле Аллаһ Тәала безгә нигъмәтләр бирә. Без ул нигъмәтләрне дөрес итеп кулланып, аларны әйтик вакытында кулланып, вакытында үтәп, зур дәрәҗәләргә ирешергә Аллаһ Тәала безгә форсат бирә. Ул форсаттан файдаланыйк җәмәгать.
Инде әлхәмдүлиллә менә тамашачыларыбыз да сизгәннәрдер, Рамазан айына чыннан да җилләре исә инде. Хәзрәтләребез юкка гына Рамазан ае турында шуның кадәр күп сөйләмәсләр, чөнки чыннан да Рамазан якынлаша, без аңа әзерләнергә тиешбез. Чыннан да инде бәлки табибларга барып, бәлки Рамазан турында китаплар укып, хәзрәтләребезгә шалтыратып, хәзрәт менә быел Аллаһка шөкер беренче ураза тотасым килә. Киңәшегезне бирегез дип шалтыратсагыз, алар җавап кайтарырлар. Чыннан да Аллаһ Тәгалә безгә шушы Рамазан аена ирешергә һәм матур гына ураза тотып чыгара насыйп итсә иде. Амин. Хәзрәт, инде сезнең рөхсәт белән икенче сорауга күчәбез. Шулай ук безнең тамашачыларыбыз язалар, булай диеп, берәрсе шалтыратырмын, язармын дигән вәгъдәне бозса, моның өчен берәр нинди хәер бирергә кирәкме, яки истигъфар намазын укырга кирәкме дигәннәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Юк, кирәкми. Чөнки ул бит нәзер түгел. Нәзер булса гына ул вакытта аның теге нәзерне үтәү кирәк була. Мин аны сәмсәм дип әйтәм. Мәсәлән, кеше әйтә икән, мин бу эшне эшләсәм, теге улымны университетка кертсәм, иемне тизеп бетерсәм, һәм ул вакытта аның өстендә нәрсә була? Ул менә теләкне тели бит. Һәм Аллаһ Тәгалә анарга ул форсатны бирә. Мәсәлән, ул университетка керә, иен тизеп бетерә, һәм Аллаһ Тәгалә алдында ул нәзерен үтәргә тиешле була. Аллаһ Тәгалә чөнки анарга менә шул теләген әйтик тормышка ашыра, һәм аның өстендә нәзер булып кала, ул нишләргә тиеш? Корбан чалырга тиеш. Менә ул вакытта корбан чала. Сезнең бу әйткән чырагызда ул бәлкем теге берендә ни юк, аның теге әһәмияте юк дип әйтерлек. Һәм ул, мәсәлән, кеше корбаны чала бит, әгәр дә нәзер әйтсә, менә эшләгән эшләнә, һәм өстендә бурыч булып кала, ул корбаны чала, ул корбанны үзе һәм аның якыннары ул корбанның итен ашарга тиешле түгел, чөнки ул аның гаиләсеннән чыгарга тиеш була. Бу очракта инде ул берендә мәгънәгә туры килми инде. Менә мәсәлән, нәзер темасына кирип китсәк, инде күп кенә кеше әйтә, авырган вакытта менә терелсәм, сезнең инде сәмсәм дигәнегез кирип калды. Терелсәм, намазга басам ди. Ул бит инде менә терелгәч, инде иншалла сәламәтләнгәч, бу очракта кернеп намазга басырга тиеш. Аның өстендә менә шул ни була? Нәрсәгә нәзерен әйтә, шуны үтәргә тиеш була. Үтәргә тиешле була, үтәмәгән вакытта ул гөнаһлы булып санала. Менә шул үзенең нәзерен үтәргә тиешле булган кеше, әлбәттә, ул терелгәннән соң намазга басырга, әгәр дә ул аның ни сәламәтлеге бар икән, аны корбан чалырга, һәм шулай итеп ул корбанны таратырга тиешле була. Чөнки корбанның да төрләре бар бит инде. Мәсәлән, корбан гаетендә чалына торган корбаннар, алар инде әйтик 3 көн эчендә чалына икән, ул корбан була. Анысы икенче төрле корбан, ул хакыйка корбаны. Әгәр дә кеше, мәсәлән, бала туа икән, ул вакытта Аллаһ ризалыгы өчен, менә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтү ягыннан, әти кеше, әни кеше бала исеменнән корбан чалалар. Аның исеме хакыйка корбаны була. Өченче төрле корбан инде ул менә шул нәзер, сәмсәмләр корбаны дип әйтәм инде мин аны безнең халыкта гадәттә әйтелгәнчә. Әгәр дә бер эш булса, моны эшләсәм, тигендә барласам, шулай булса дип, һәм шулай була, барлый эшли, өстендә нәзер булып кала, ул корбаны чалырга тиеш, нәзер корбаны аны таратырга тиешле була. Һәм инде тагын шөкер корбаны, ул да булса, әгәр дә кеше, мәсәлән, исән сау чыкты больницадан, операциядан чыкты. Яисә бер итезеде, яисә бер әйтик должность буенча күтәрелде һәм башка. Я Раббым, сиңа шөкерләр булсын. Я Раббым, шөкер корбаны дип, менә ул корбаны чала. Чөнки башка кешеләргә ул бирелми, бары тик менә бу кешегә генә бирелә, һәм үзенең теге рәхмәт әйтү ягыннан, әгәр дә ул корбан чалса, бик теге яхшы булыр. Мәсәлән, безнең әтиләр армиядан кайткан вакытта, 60-70 елларда бабайларыбыз, менә улым исән-сау армиядан кайтты, корбан чала торган булган. Улым менә исән-сау кайтты, теге исән имин, теге ул вакытта башка инләрдә, өлкәләрдә хезмәт итәләр дә алар, теге Германияларга барып, менә шундый ерак юллардан кайтып, дәвәтчеләрбез шулай корбан чала торган булган, шөкер корбаны. Менә ул андый әйберләр.
Менә бу сорауның асылына кайтканда, шалтыраттырмын, язырмын. Шуннан да бит инде мәсәлән, мин сиңа әйдә иртәгә шалтыратырмын дип әйтәсең, онытабыз. Ул бар тик фикерләү. Фикер ягыннан без бит төрле яктан фикерли интә алабыз. Әмма ләкин син әгәр дә менә шул ниятыңны әйтеп, башкаларга да әйтеп, менә ул инде синең нәзер була бит инде. Шуны эшләсәм, барсам, нитсәм дип, инде ул синең сендә нәзер булып кала. Шуннан да менә ни өчен әйтәм? Чөнки мәсәлән, кеше онытылышан, шул бит инде шалтыратымны әйтә, онытты. Шалтыратырга. Бу вакытта инде оныту гына. Мәсәлән, инде алдау дигән әйбер бар бит әле. Алдау башка. Мәсәлән, мин сиңа шалтыратам. Хәзер әле вакытта мин шалтыратырмын. Менә пәйгамбәрбез әйтә, алейһиссалату вассалам, мунафиклык галәмәтләре бар. Алла сакласын. Менә аларның берсе дә сүз биргән вакытта аны үтәмәү. Ул мунафиклыкның галәмәтенең берсе. Икейзлек кеше. Икейзлек кеше, ягъни менә шуннан куркырга кирәк. Чөнки әгәр дә теге намаз укый торган кеше, ураза тота торган кеше, әгәр дә мин шулай эшлим, нитәм дип теге намаз укый, нитә, әмма ләкин биргән сүзендә тормый. Алла сакласын, ул менә теге мунафиклыкның нинән бер хизасыннан узган була. Алла сакласын ул инде. Чөнки менә пәйгамбәрбез әгәр дә безгә шулай итеп кисәтеп куя икән, бит мунафикларга җәннәт юк. Син әгәр дә шул икейзлек булсаң, алдатучан булсаң, ул вакытта Алла сакласын, әле син вафат булганнан соң да синең алдагы ахирәттәге тормышың ничек булачак? Ул инде зур сорау астында кала. Шуңа күрә теге әгәр дә без шул фикерне әйтәбез икән, менә шуны үтәргә кирәк, әмма ләкин үтәмибез икән, аны шун мәгънәдә Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылып, я Раббым, ва тубу илаллаһи тәүбәтан насуа, Аллаһ Тәгаләгә шун мәгънәдә тәүбә кылгыз, инналлаһу юхиббут тәвабин, Аллаһ Тәгалә тәүбә итүчеләрне ярата. Шуңа күрә менә шул юнәлешкә кирип, Аллаһ Тәгаләдән гафу үтенү сорарга кирәк. Һәм үзенә бәлкем гыйбадәтләрендә теге артыграк гыйбадәтләргә омтылырга кирәк. Мәсәлән, намазны, нафилә намазларын укырга, тәүбә намазларын укырга, бәлкем нафилә уразаларын тотырга, теге фарыз булган уразаларын тышында башка уразаларын, теге атна арасында дүшәмбе, пәнҗшәмбе уразаларын. Менә шул әйтеп, кеше әгәр дә әйтик үзенең тормышын алып барса, Аллаһ Тәгалә анарга җиңеллек бирә. Инде Аллаһ һәрбезгә җиңеллек бирсен. Бигрәк тә сезгә хәзрәт, безнең шушындый авыр сорауларга җавап кайтарганда тел ачкычлар бирсен. Без инде искә төшерәбез, кадерле җәмәгать, чыннан да сезнең сорауларыгыз алар бик актуаль һәм менә безнең хәзрәтләребездә дә җавап кайтарганда үзеннән үзе өстәмә җаваплар белән бергә янәшә баралар. Шуңа күрә шушындый кызыклы сорауларыгызны, борчыган сорауларны языгыз. Адреслар экранда. Узынай imamsobachka.huzur.ru һәм инде шулай ук безнең Instagram сәхифәсе бар. Ул да булса Хузур Медиа дип атала. Анда да язсагыз рәхмәтле булабыз һәм шуннан карап алып укырбыз һәм җавап кайтарырга тырышырбыз. Ирек хәзрәт, инде дәвам итәбез иншалла. Бигрәк тә менә бу сорауларны редакторлар ушулай әзерләгәннәр. Шуннан да кайбер сораулар чиратлашып бара Рамазан белән ничек кенә булмасын. Инде без килеп керәбез тагын бер шундый зур темага, ихтикаф нәрсә ул дип язганнар һәм аны ничек итеп дөрес кылырга дигәннәр. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ихтикаф ул Рамазан айында үтә торган гыйбадәтнең төре. Ул да булса Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи ва саллям хәтләре безгә күрсәткәнчә, Рамазан айының соңгы 10 көнендә мәчеткә, әйтик, үзен мәчеткә бирү, мәчет эшендә калу, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәтләрне үтәү, намазларны үтәү, ураза тоткан килеш, Коръән уку, аннан соң зикрләр әйтү, намазлар уку, теге дини вәгызьләр сөйләү, тыңлау белән мәшгуль була торган менә шул 10 көнлек, соңгы 10 көнлек вакыт. Һәм әлбәттә кеше әгәр дә мин ихтикафка керергә ниятләнәм дип әйтәкән, ул зур дәрәҗәгә лаек була. Чөнки ихтикаф ул Рамазан айының соңгы 10 көнендә, һәм без беләбез, Пәйгамбәрбез алейһиссаламның хәдисләренә карап, Рамазан айының менә Кадир кичәсе бар. 1000 айдан тагын да хәерләк булган кичә. Бүтән
менә ел буе бөтен мөселманнар менә шул изге кичәне көтәләр, чөнки ул 1000 айдан тагын да хәерлерәк. 1000 айны инде без әгәр дә хәзерге ниләр белән айлар белән чагыштырсак, еллар белән 82-83 елга туры килә. Ягъни 83 еллык бер кеше гомере, хәтта кайбер теге ул шул хәтле кешеләр гомерендә яшәмиләр. Әмма ләкин менә шундый зур аның савабы зур. Аллаһ Тәала менә безгә шундый бүләк бирә һәм ул бүләктән без файдаланырга тиеш. Максимум рәвештә үзебезне гыйбадәткә бирергә тиеш. Хәтта әгәр дә без ихтикафка керә алмасак даһи, ки кешеләрнең күбесе бит инде менә эшлибез, нитәбез дигәндәй, халкыбызга нишләр кирәк? Менә ул Рамазан айының соңгы 10 көнендә иң кимендә менә шул таравих намазларына бару. Коръән аятларын уку. Мәсәлән, ул көннәрдә Кул Хуалла сүрәсен уку, Ихлас сүрәсен уку. Пәйгамбәрбез әйтә бер хадисендә, кемдә кем Ихлас сүрәсен бер мәртәбә укыса ди, Коръәннең 3тән 1 өлешен укыган кебек савапка ирешә. Уйлагыз менә, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кул хуаллаһу ахад, Аллаһус самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаһу куфуан ахад. Садақаллаһу. Менә кичкенә генә укыдык. 3 мәртәбә әгәр дә укысак менә шул Кул Хуалла сүрәсен, тулы Коръән укыган кебек савапка ирешәбез, җәмәгать. Менә шул айларда кемдер әйтә, хәзрәт, мин укый алмыйм. Теге менә дәвани өйрәткән инде, кичкенәдән дәвани бабаем өйрәткән инде, авылга кайткач каникулда шуларны мин беләм, теге әлпитиси җимгаинләрне, Кул Хуалланы беләм. Менә алар әле яхшы әле дәванигез сезгә, дәватигез менә бу мирасны сезгә калдырды. Һәм шул мирасны сез әгәр дә файдаланып, ул мирастан әгәр дә чын күңелдән аны укысагыз, 3 мәртәбә укыгыз, вафат булган дәватигезгә, дәванигезгә аны багышласагыз, үзегез дә тынычланасыз һәм дәватигезнең рухларына да Аллаһ Тәала ирештереп, аларның да рухларын шат кыла. Менә шул ихтикаф белән Ихтикафта әлбәттә Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам бик күп тәүбә иткән. Бик күп үзе пәйгамбәр булуына карамастан тәүбә иткән. Хәтта Айша анабыз радиллаһу анха сораган: "Я Расулаллах, син бит Аллаһ Тәала сине гөнаһсыз дип яраткан. Син бит шундый гөнаһсыз, ничек син тәүбә шул хәтле көненә 70 мәртәбә тәүбә итәсең? Кайбер риваятларда 100 мәртәбә дип әйтелә. Мин дә бит кеше дип әйтә." Ягъни пәйгамбәрбез безгә аны нитә күрсәтә. Biz кешеләр, пәйгамбәрбез гөнаһсыз булуына карамастан, без кешеләргә инде кала, нишләргә аның бәлкем 10 мәртәбә тагын да күбрәк итеп тәүбә итәргә, бәлкем тагын да шул гыйбадәтләребезне артырга, намазларыбызны артырга, Коръән укуларыбызны. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам менә Коръән укыган, Коръәннең соңгы менә пәйгамбәрлекнең соңгы елында, Коръән иңдерелгән соңгы елда, беләбез 23 ел эчендә иңдерелгән, менә соңгы елдагы Рамазан айында пәйгамбәрбез Җибраил алейһиссалам белән Коръәнне 2 мәртәбә укып чыккан Рамазан айында. Менә шул соңгы ниндә 2 мәртәбә укып чыккан. Бу да безгә күрсәтә, без әгәр дә форсатыбыз бар икән, менә шул itикафка керә алмыйбыз икән, әмма ләкин керә алмаган рәвештә бездә теге гаиләбез белән бергә җыелышып, ифтардан соң бәлкем мәчеткә барып таравих намазларын укып кайтканнан соң, менә шулай итеп гаиләбезнең эчендә Коръән укыга, теге пәйгамбәрбезгә салават әйтергә, тәсбих тартырга, дуга кылырга, ниндир менә шундый изге гамәлләр кылырга, садакалар таратырга, мохтаҗларны күрергә, изге гамәлләр кылырга омтылырга тырышыгыз. Чөнки Аллаһ Тәала менә шул изге гамәлләр бәрабәрендә бәлкем сезгә җәннәткә керүнең бер сәбәбен кылыр иншалла. Инде хәзрәт әйтегез, тиз генә искә төшереп үтик, шартларын ихтикаф кабул булган шартларның аның максималь ничә көн кылып, мәсәлән 10 көн дип әйттегез, минималь күләме бармы аның, кайчан керсәк, кайчан чыгарга тиешбез, мәсәлән, иртә белән керсәк, иртә беләнме, шулай ук нәрсәләр аны боза ала ихтикафны дип әйтик инде. Аннан соң бит әле безнең сәхәр һәм ифтар мәсьәләләре бар, мәсәлән, өйдә анда ризык әзерләгәннәр икән, кем алып килергә тиешме, үзебез кайтырга тиешме, шундый кичкенә мәсьәләләр. Ихтикафка кергән вакытта ихтикафны менә пәйгамбәрбезнең сөннәте буенча әгәр дә без эшлибез икән, ки шулай эшләргә тиешлебез, ул да булса менә 19-нчы көн, Рамазан аеның 19-нчы
көнне кич белән без инде менә итсафка керәбез мәчеткә һәм ниятләнәбез я Раббым менә синең ризалыгыңны өмет итеп итихафка кердем иң хәерле рәвештә итихафны үтәргә насыйп ит гыйбадәтләрне кабул ит дип менә шулай без итихафка керәбез. Әлбәттә мәчеттә кайбер ниләрдә мәчетләрдә ашарга пешерәләр. Теге кичкенә генә шундый столовыйлар кебек ниләр бар, ашханалар кебек, анда пешерәләр мәчетнең эчендә. Әмма ләкин кайбер мәчетләрдә ул форсат булмаска да мөмкин. Нишләргә ул вакытта инде кайбер кардәшләребез, алар инде игә хәбәр биреп, анда хәләл җифтләрме яисә балаларымы менә шулай итеп мәчеткә ул ризыкны алып килеп шулай ашап, шулай файдаланалар инде. Һәм әлбәттә итихафка кем керергә тиешле? Акыллы мусульман булган кеше, балиг вакытына ирешкән кеше, теге ирекле кеше һәм шулай итеп, әгәр дә шундый рәвештә керсә, иншалла Аллаһ Тәала аның итихафын кабул итәр. Мәсәлән, кеше эштә, мәсәлән, әзрәк алдарга искә төшеп киткән идегез, кемдер төнлә эшли, көндез йоклый дип тә, әмма мәсәлән, яшеннән да кеше эштә һәм аның бар шимбә якшәмбәсе генә. Ул мәсәлән, шимбә көнне ихтикафка кереп, якшәмбә көнне чыга аламы бер генә көнгә? Бер тәүлек. Юк, бер генә көн юк. Минем белгәнемчә бер генә көнгә чыгып булмый. Керә икән, ул теге бит инде итихафның мәгънәсе нинди? Итихафның мәгънәсе Рамазан айының соңгы 10 көнендә кадир кичәсенең барлау, кадир кичәсенә ирешү. Теге бер көнгә булу белән ул теге бәлкем дөрес булмас. Инде безне кадерле гүзәл затларыбыз да карый, хатын-кызларда инде менә шушы ихтикаф турында ишеткәннән соң, хатын-кызның ихтикафы алар бит менә мәчеттә түгел, кайда ничек үткәр була икән дип тә сорау биргән мөмкиннәр, алдан ук сорау бирәм дә җавап көтеп алыйк инде. Хатын-кызның ихтикафы иң яхшысы иде. Иде, чөнки ул иң сакчысы, ул иде ины барлаучы, балаларны караучы, иң хәерлесе. Хәтта җума көнне анарга теге кемдер инде омтыла бит инде җумага барыйм әле, ирләр белән, ир кешеләр белән. Аларга фарыз түгел җумага бару, теге алар инде иде үзләренең шул гыйбадәтләрен үтиләр, намазларын иля намазы итеп укыйлар һәм бу итихафта шулай итеп иде уздырылса яхшырак була. Инде шушы сорауга минемчә чыннан да җавап таптык, әмма әйткәнемчә Рамазан турында аның теге фазиләтләр турында сөйләшәсе генә килеп тора. Иншалла, ничектер теге бер башка бер тапшыруда тулырак сөйләшәбез. Бүген безнең менә күреп торасыз, безнең тамашачылардан килгән сораулар бик күп. Әлхәмдүлилләh, димәк, халык кызыксына, үзенең динен өйрәнәсе килә. Пәйгамбәрбез искә төшерә бит, безнең инде бишектән алып рәхәткә кадәр гыйлем алыгыз дигән, әйтәгез әле үзебезнең кадерле тамашачыларыбызга шушы гыйлемне истәү юлында бездә булышыйк. Алдагы сорауны укыйм, хәзрәт. Хатын өйдә булышучы хатынны, ягъни хезмәтчене сорый. Мин хатынны әлеге ысул белән тәэмин итәргә тиешме дигән дин ягыннан, ягъни хезмәтче белән дигән инде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул бит хезмәтче, әйтик, әгәр дә игә керә икән, ул мәхрәм була. Ул теге ир кешегә харам була. Ягъни аның каравы, ние һәм башка. Шуның өчен ул инде ничектер андый фикердән җайса, ягъни хатын үзе ине караса, бәлкем ул әйтик гаиләнең бердәмлегенә, гаиләнең әйтик берлегенә, бәлкем тагын да бер нык әйтик бер таяну булыр, ярдәм була. Чөнки әгәр дә тыштан бер хатын керә икән, Алла сакласын, ул төрле фикерләр белән ала, теге хезмәтче хатын зина кылырга, теге омтылырга мөмкин. Алла сакласын менә шундый динләрдән. Шуңа күрә дә Пәйгамбәрбез алейһиссалам, ла тақрабу зина, зинага яклашмагыз. Ул хезмәтче хатын теге нинди рәвештә ничек. Шуңа күрә инде әгәр дә ир кешенең хатыны үзе ине караса, бәлкем ул тагын да саваплырак булыр, тагын да гаиләнең ныклыгына бер ям истәр, иншалла.
Инде мәсәлән, бәлки моны язгандыр, мәсәлән, күп балалы ана, кемнәрдер 5-6 баласы бар, җитешмәскә, мәсәлән, шуңа күрә кемдер ашарга пешерергә кемнедер чакырга мөмкин, мәсәлән, килеп ашарга пешереп китә. Истисна буларак, бәлкем, аны һәрбер очракның ни карар кирәк? Аерым карар кирәк. Ул килә торган хатын, мәсәлән, аның яше ул яшьтә булса, әби рәвешендә, мәсәлән, ки әгәр дә безнең бит инде халкыбызның гырф-гадәтләре буларак, әгәр дә бер хатын-кыз бала таба икән, ул баланы карарга килә ул хатын-кызның әнисе. Шулай бит? Яисә әнисе, үз әнисе булмаса, ирнең әнисе киленгә менә баланы карарга булыша. Менә шундый рәвештә булса, ул рөхсәт, бәлкем, рөхсәт ителә, әлбәттә, һич шубасыз. Әмма ләкин тыштан бер хатын һәм ул яшь булса, һәм башка, ул инде бераз четереклек, мәхрәмлек нинә дәрәҗәсенә керә. Шуңа күрә, минемчә, ул әйберлән ерак булырга кирәк, сак булырга кирәк. Инде шушы сорауга да җавапны таптык, Аллаһка шөкер. Ничек кенә булмасын, Аллаһ Тәгалә безгә динебездә һәрберен аңлаткан, менә шул мәхрәм темасы, аны кемдер әлбәттә белмидер инде. Бәлки киләсе тапшыруларда менә шул мәхрәм темасын аерым бер карап үтәрбез хәзрәт. Бүгенгә инде безнең кыскача бүгенгә инде без менә вакытыбыз кызганычка ахырына якынлашты. Без исә үзебезнең тамашачыларыбызга шушындый кызыклы, четерекле сорауларын безгә юллаганнары өчен рәхмәт әйтәбез. Шуннан да пәйгамбәребезнең сөннәтен үтәбез, гыйлем алабыз, гыйлем истибез һәм шуннан да үзебезнең динебез өчен борчылабыз, үзебезнең яшәү рәвешебез өчен дә борчылабыз икән. Бушынан да куандыра. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә буларга һәр безгә насыйп булсын. Инде мин тамашачыларыбыз исеменнән дә, үзебезнең менә редакторларыбыз исеменнән дә, үз исеменнән дә сезгә бүген шушы студияга килеп, безгә шушы җавапларны кайтарган өчен, аңлаткан өчен сезгә зур рәхмәт әйтәсе килә. Аллаһның рәхмәтендә, бәрәкәтендә булыгыз. Һәм инде әлбәттә ин матур сәламнарны әйтәбез. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Рәхмәт. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда имамнан сырык тапшыруы иде. Без сезнең инде сорауларыгызга җавап кайтарырга тырыштык. Нинди дә булса сорауларга җавап кайтарырга өлгермәгән булсак, безгә языгыз. Экраннарда сез күрәсез безнең адресларыбызны. Әлбәттә, Алла бирсә, шушы студияда без имамнарыбызны чакырып, аларны тикшереп, җавап кайтарырга тырышырбыз. Инде бүгенгә без сезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламен, рәхмәтен ирештерәбез һәм ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ дип әйтәбез.